Эвелина Чекалина безнең ярдәмгә мохтаҗ. 3 айлык кыз сулыш алу органнары авыруыннан интегән. Ул махсус кислород аппаратыннан файдалана. Эвелина балалар йортында яши, ә биредә кислород аппараты юк. Кечкенә палатада ятучы нәни Эвелинаны матур итеп киендергәннәр. Һәр кемне кояш кебек балкып, елмаеп каршылый. Тик кислород аппараты гына кайчагында елмаерга комачаулый. Кыз бу аппараттан башка сулыш ала алмый. Ул аңа бик тә кирәкле. Еще у нас та звезда будет, кролики. Сабыйны балалар республика клиник хастаханәсенә балалар йортыннан китергәннәр. Әти-әнисе кыздан баш тарткан. Яшәү өчен ул ялгызы көрәшә. У ребенка формируется хроническая дыхательная недостаточность. Балада хроник сулыш җитмәү формалаша. Сабый җиңел, иркен суласын өчен сулыш юлларында кислород һава катнашмасының җитәрлек булуын формалаштырырга кирәк. Махсус аппарат кызның сулышын тутыркландыра. Шуңа күрә Эвелина үзен бик яхшы хис итә. Бер генә минутта хәрәкәтсез узмый. Хәтта кунаклар белән дә сөйләшергә тырыша. Мы не пугаем никого. Мы сами босса боимся, да? Палатада Эвелинаны бер кайчанда бер үзеңенә калдырмыйлар. Волонтер Айгел Гатауллина аны кайгырта. Как я ее обожаю. Мин аны яратам. Ул елмаерга бик ярата. Теләп ашый, чәчләрен тарыйм. Киләчәктә кайгыртучан әти-әни тәрбиясенә эләксен иде дип тә бик телим. Сулыш алуны тулысынча торгызуга өмет бар. Моның өчен Эвелинага миллион сумнан артык торган аппарат кирәк. Шуның ярдәмендә генә кыз балалар йортына кабат әйләнеп кайта ала. Сабыйга без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз. 5542 номерына дети сүзен язып, SMS җибәргә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләр тулырак мәгълүмат белән безнең телерадиокомпания һәм Русфонд сайтлары аша таныша ала. Айзилә Батырханова, Диана Дасаева, Ленар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары.